Хәзерге балаларга пионер сүзенең мәгънәсе әллә ни таныш түгел, ләкин бу сүз үз вакытында пионер оешмасының вәкиле булып торган һәркемгә кадерле. Чөнки җәйге лагерьлар, учак янында җырлаулар, походлар, бергәләп бәрәңге, чөгендер басуларына барулар күпләрдә җылы хатирәләр уята. Мөслим лицейында 5-6 класслар өчен оештырылган чарада балаларның укытучылары пионер еллары белән бәйле хатирәләре белән уртаклашты. Чарага ветеран укытучы, элеккеге пионер Фәниса апа Гыйльметдинова да чакырылган иде. Без һәр вакытта да, кечкенә чакларыбызда, бәләкәй вакытта бик нык эшләп үстек. Без һәр вакытта да эштә сынатмадык. Без макулатурада җыйдык, тимер-тимерда җыйдык, иске чүпрәкләр дә җыйдык. Аннан соң колхозга һәр вакытта да ярдәм итеп, шифлык итеп килдек. Кош тизәге, күл, күмер җыя идек. Укучыларга пионерлар тормышы таныш түгел, алар бу хакта белми. Аларның үз оешмасы, Россиянең укучылар хәрәкәте бар. Пионерлар оешмасы кебек үк, ул да укучыларны хезмәт аша тәрбияләү һәм берләштерүне максат итеп куя. Это атрибут РДШ, Российское движение школьников. Мы проводим разные акции, мероприятия, посвященные, чтобы помогать людям, бабушкам, престарелым, дедушкам. Йөрибез ветеран кешеләрне, аларны котлап, кунакларга үзебезгә лицейга чакырабыз. Һәм кыш көннәрендә без аларның карларын күрибез, җыелган сулар ташыйбыз. Үткәннәрне сагынучылар өчен тагын бер яңалык. Россиядә пионер хәрәкәтен кире торгызырга җыеналар. Яңа оешманың исеме башка төрле булачак, әмма идеологиясе пионерларныкына охшаган. Яшь буынга дөрес тәрбия бирү өчен бу зур адым. Лейсан Сабирова, Динар Нурыдинов, Мөслим телевидениесе.